Азнакайда 24-нче янгын сөндерү һәм коткару бүлеге ветераннары Россия янгын күзәтчелегенең 375 еллыгын бәйрәм иттеләр. Быел ноябрь аенда әлеге бүлекнең нигезләнүенә 65 ел тулачак. Әлеге ике түгәрәк датаны билгеләп үтәргә, мул табын артында аралашырга, хезмәт елларын искә алырга килгән бүлек ветераннары 3 яңа ут сөндерү машинасы, оештырылган музей, бу көннәрдә башланган төзекләндерү эшләре белән таныштылар. Бүлек хезмәткәрләре әзерләгән чыгышлар мәҗлес бизәге булды. Ут сөндерүчеләр Айдар Шарипов, Рөстәм Морадов, Дамир Мирзахмәтов, Динар Мирсаитов һәм янгыннарны профилактикалау бүлегенең төп эшчәнлеге буенча инспектор Миләүшә Файзрахманова җырлары белән һәр кемне таң калдырдылар. Ветераннарга район җитәкчелеге исеменнән рәхмәт хатлары һәм янгын сөндерү бүлеге җитәкчесе Булат Шайхетдинов белән 24-нче янгын сөндерү һәм коткару бүлеге ветераннары советы рәисе Сәгадәт Кәримов тарафыннан истәлекле юбилей медальләре тапшырылды. Организовать ителгәндә монда иң беренче мин кирдем. Ни өчен дигәндә миңа вакыт кирәк булды. Монда бер сутка эшлисең дә, бирүлетәсең дә 2 сутка иде. Ана шул вакыт өчен кирдем мин. Мин Боровайда эшләдем, бурылчык булып. 8нче разряд бурылчык. Менә шунда бер үлемнән кутылып калдым, мин аны тиз генә сөйләп алам. Шунда мине üstte күтәреп, üsткә менеп, шунда ишкындым 20 метр üstte нидән эләккән җирдән. Менә шунда мин армиядә хезмәт иттем, десантный войскада. Минем күп прыжоклар совершать иттем мин. Вот 140-тан да артык булгандыр әле, может. Мин белгәндә генә шулай. Onun dokumenti var elimde, kadar önce 200 degeni. Yok, bir günlerini indi koradım, bu dokumentini topalmadım. O şul bizning mında Türkiye yakın bitinde. Mena yurt tüzüğü için vakit gerek buldu. Buradan şul tros bilen niçik min elektriğe mindir o trosunu bilmeyim. Mana ömür bulgandır indi. Mana şu sol kol bilen elektrik, şol tros bilen ikinci kol ışıkını açtın, teki to'xtatqachdan libetkana trosda düşüp, kollar mında yonib sırtalıb bitkani. Ondan soň neler, mana şunda isen kaldım mana. Meni Angel deb yurta başladılar anasın. Angel. Bu Angel niçik bolgan da Urusça yurta başladı. Mana isen kaldım. Ondan soň endi mana soňky wagtda parlarda to'g'ri bizni o'sha aytganlar yonib o'lganlar, значит, bo'pshadi var degan Habib Rahmanov men. Nu biz endi isen qolganmiz to'g'ri. Mana kishi umri bilgachdan bitgachdan yashayman. Mana shunday voqealar qadriga. Men Karim Sa'adat Idrisovich 78 yilni armiyadan qaytgan edim, noyabr oyida. Qaytib bilan shunda ishga kirdim. Ham рядовой пожарныйдан башлап, пожарный, старший пожарный, командир отделения, значит, младший инспектор, инспектор, старший инспектор, ham начальник госпожнадзора хәтле барып җиттем. Менә 30 елга якын гомеремне шушында бирдем. Эшем бик ошады, коллектив бик ошады, бик дуслар идек. Коллектив белән без инде күпчелек вакытымны мин профилактика буенча заниматься иттем. Безнең сейчас Авенитет нефтьнең
подразделениелерін сокладылар. Оттан бұл ОНГДУ, УБР һәм УПМП кірісін подразделениелерін сокладық. Біз шында менің қарамақта 12 кішім бар менің. Младший инспектор һәм инспекторлар шулар күн сайын текшіріп жүріп, күндізлерін, түнлерін, кешлерін, бигрәктә бәйрәм көннәрдә ответственный болып шығып, һәрбір подразделениеде складларны, транспортный хозяйстволарны противопожар состояниесін текшіріп жүрдік. Біздің заманда спорт бик күчле иде. Волейбол, легкая атлетика, анасы пожарно-прикладной спортта біздің отрядның полигоны бар ие, Камешмер районында. Ел сайын шунда барып катнашып, 10 май айында біздің тренировка чыгаралар ие. Менә шушы неге площадкага бум бар, біздің забор бар, значит вышка бар. Шунда тренировка итәләр ойлар бойы. Анасын инде отрядка барып соревнованиеда катнашалар.